Шушы минем нигез. Кайттым менә, кем әйтмешли, яшел бишеккә. Миңа авыр монда. Шулай да бирешмәскә кирәк ничектә. Кичкенә генә йорт бакча ишек алды. Шушы инде минем җыр башы. Сәлам бирәнә тупыл картта, бабамнарның ярак чырдашы. Хәзер инде малай чактагыдай топыл түбәсенә менә алмам. Бабамнарның истәлеген исә бер сөйләттерәм әле мин аннан. Авылыбызның алтын яулы җиле сыйпап узды минем башымнан. Күрше Тәхәви карт карап тора, кулын алмый карый кашыннан. Танымакчы булып карый миңа, җирапыллар карый маңгаен. Ул таный да, танымый да мине, мөгаллимнең олы малайын. Әткәйнең алма агачлары алма бирминде хәзер корыган. Агачлар да үлә икән, дөньялары шулай кырылган. Алмалардан авыз итәрсез дип әйткән идем дә бит. Алдадым. Кичерерсез дуслар, сезне бүген алма белән сыйлый алмадым. Иреннәрне ялкын үтеп алды. Күз яшьләре яңа төшендем. Шул чагында шагыйрь дустым синең шигыреңне искә төшердем. Һәм аңладым, нигеземнән минем җанда юк, китмәде. Синең кебек мин дә еладым бер. Ярый әле, әнкәй сизмәде.